Тальяныңны гына сузып җибәр, сиңа кушылыр 1000 тирәк. Районыбызның танылган музыканты Рөстәм Миңнеханов. Аеруча Менә шуны сөйләп китмәкче идем. Аеруча итеп. Без моны Әле берне унтугызынчы түгел, елда. икене алдылар, по-моему. Без моны унтугызынчы елда республикабызның бәйрәмендә Уйнагыз гармуннарда катнашып, өч гармун алып кайттык. Без моның белән бик горурланабыз. Даже өчне. Әйе. Безнең балалар бакчаларында эшләүче тәрбиячеләребез кечкенәдән үк балаларга матурлык, әйе, өйрәтәләр. Һәм инде менә бу чулпылар турында сөйләп китәсе килә. Милли җанлы, милли җанлы гаиләләребез, менә Татар дәүләт драма театры артистлары, Татарстанның халык артисты Рәзилә Муллина һәм яшь гаиләбез Илсинә Миңнемуллина чулпылар ясаулар, чәчәкләр ясау белән шөгыльләнәләр, эчкән чулпылар. Бүгенгесе көндә дә Кукмара, Мамадыш районнарында көтеп торалар аларның чулпыларын. Ә инде халык шагыйре Равил Фәйзуллинның мондый сүзләре бар, Диңгез кичәр кошның бер канаты кабартма майласа, икенчесе тузан сыгына. Ә безнең канатларыбыз бары тик кабартмалар гына майлый. Сөйләгез, кызлар. Каз канаты кат-кат була, Кат-кат була, нык була. Мамыгыннан мендәр тексәң, Йокларга йомшак була. Канат ясыйм, канат ясыйм, Йомшагын гына сайлап, Кирәк булса, алырсыз, Яхшысын сайлап карап. Каз канаты каурый-каурый, Коймак майларга ярый. Каз мае белән коймаклар Ашамасагыз ярый, рәхим итегез. Рәхмәт бездән. Рәхмәт. Ә инде аның мендәр йомшак йоннарыннан без инде мендәрләр ясыйбыз. Боларын югалттык инде без. Югалтмадык, без районыбызда аны саклыйбыз. Безнең фольклор коллективка йөрүче апаларыбыз үрнәкләр күрсәтә безнең Кая, кая яшьләребезгә. күгәрченнәр? Күгәрчен, ә нигә күгәрченнәр? Чәчәкләр, алар бит Парлы аны, күгәрчен. пар күгәрченнәр, алар яшь кәләш белән кияүгә бирелә. Без аны киләчәктә ансын да чигә. Ә инде безнең сезгә тәкъдим итәсебез килә районыбызның мәктәпләрендә белем алучы укучыларның кул эшләре ТАССРның 100 еллыгына багышланган. Быел районыбызда Быел районыбызда татар конгрессы Ак калфак белән берлектә Без моны беренче. ясап бетерәбез. Мин нигә Кадрия ханымга әйттем. Бу сөлгеләр буенча безнең шундый мощный проект килеп чыкты ул. Без аны бетерә алмадык. Кичә ул миндә, өченче көн ул миндә булды. Финанслар, ниләр белән моңа бөтен булган сөлге проектларын кире кайтарып торып, без аны быел ясап бетерәбез. Менә быел безнең 13 сөлгече, сөлгебез җиңүче дип табылды. Һәм инде алар безнең республикага китте, Мәскәүгә китте ул сөлгеләребез безнең. Бик күңелле, бик матур бәйге булып Аннары мин, чыкты бу. мин әйттем, икенче елга Сабантуйга һәм республикында ат чабышларында Менә шундый сөлгеләргә заказ биреп, чиктереп сатып алып, җиңгән атларның муеннарына менә шундый сөлгеләрне бәйләргә дип теге безнең бит инде һәрвакытта да заказ була икән, тегүчеләр дә менә сатып Яшьләрне өйрәтергә кирәк, онытмаска кирәк. Аны уже кемдер кул белән тегә, монда күренә инде, машина да уже күренеп Юк, тора. монда менә бу гына безнең машина белән, ул үзенең машинасы белән текте. Бу безнең Иркәнәш авылыныкы, ә болар барысы да безнең авыллардан кул белән эшләнгән. Әйе, әйе. Кул белән, бу да кул белән эшләнгән безнең. Представляем выставки, посвященные 75-летию Победы и столетию Татарской ССР. По нашему району, да, да, 4 героя Советского Союза и 2 полных кавалера Ордена Славы. Но это такие яркие моменты. Э, Мензелинск глубокий тыл, что здесь работало, да, госпитали, детские Вот, дома. А в бывших зданиях госпиталей, которые были, которые остались, вывески не установили? Нидә, как его, нидә бар? Госпитальные в Казани, это мы еще к 70-летию Победы такое поручение давали. Но есть такое поверье, что войну победили раненые. То есть они быстренько отремонтировались, ушли, отремонтировались, ушли, поставили безотходное производство было. И в Казани во многих местах они стали. И вот эти здания надо установить, и обязательно надо вывески на двух языках о том, что это с года войны госпиталь, если осталась фамилия главного врача, какое количество людей. Это тоже шикарная история и гордость для этого. Да. Знаменитый Виктор Антонович Тюмин, наш фотограф, фотограф, фотокорреспондент, всю войну прошел с фотоаппаратом в руках. Вот, как вот он справа, да? Вот это? Да, вот. Тем, Кызлар, тыңлагыз әле. Бөек Октябрь социалистик революциясенең 50 еллыгы уңае белән районыбызның сигез колхозы Шул исәптән, безнең Яңа ел колхозыбызда Минзәлә партия райкомының һәм хезмәт ияләре депутатларының район. Советы башкарма комитетының мәңгелеккә калу өчен истәлек байраклары белән бүләкләнде кызлар. Менә безнең ханымнар тора алмалар белән, әйме? Документны күтәреп чыгардылар 67 нче елда. Ә бүген аңа кем комачаулый, бүгенге көндә менә шушындый документларны биреп, шулай ук байрак бирергәме, вымпел бирергә, әгәр дә ул синең йөрәгеңә кереп калган икән 67 нче елгы белән, аны бит быел да бирергә була. Урожайлар белән. Шуңа күрә без бәләкәй генә игътибарлы булып, һәрвакытта да менә халыкның теге күңеленә май булып ята торган әйберләрне Советлар Союзы ул бик әйбәт дәүләт иде. Анда без тудык, үстек, белем алдык, тәрбия алдык. Шуңа күрә аны болай гына бер көн эчендә булмый. Анда күп кенә әйберләр менә бүгенге көндәге тормышта тәрбия биргәндә алып барганга күп кенә әйберләрне алырга була. Шуңа күрә әгәр дә алар инде шушының белән булар икән, менә сөбханалла, икенче елга килербез. Бәлки инде журнал да булыр, егерменче елның күпме булган, 21нче елның. Чөнки әгәр дә без Үткән белән генә горурланып йөрсәк, аның белән ерак китеп булмый. 67 дигәндә, ну, мин ул вакытта өч яшь булганмын, дүрт яшь булганмын инде, 63 нче елгы. Кемдер әле тумагандыр, кемдер олай да ул. Ә бүгенге көн ул безнең каршыбызда. Шундый матур парклар, без ниләргә, урамнарны кереп карадык өй янында. Ну бит инде, афәрин, ялтырап тора, күренеп тора, элек нинди анда ни булганын, территория булганын. Хәзер ялтыратып күрсәтәләр сразу, теге ютубка куелган нинди праздниклар, халык үзе Тәмле-томлы әйберләр пешереп, чыга, менә бергә сөйләшеп, чәй эчеп утырыр өчен. Без менә шуңа җитештек. Аның кадерен белергә кирәк. Рәхмәт әйтә белергә кирәк бер-беребезгә. Чөнки без кайвакытта өйрәнеп беттек инде, теге команда бирәбез дә, куабыз да куабыз. Эш беткәчтен туктап бер әйткәнә рәхмәт дип әйтергә вакыт тапмыйбыз. Чөнки, ну, эшләдек бит инде, нәрсә инде рәхмәт дип торасы, алда бар. Шуңа күрә рәхмәтләрне әйтеп, жәлләмичә, бүләкләрне, ниләрне, бөтен нәрсә дә булсын. Шуңа күрә барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел истәлек билгесе турында нигезләмә нигезендә Татарстан Республикасының социаль-икътисадый мәдәният үсешенә керткән өлешләре өчен бүләкләнәләр. Туган якны өйрәнү музее муниципаль бюджет мәдәният учреждениесе фондларын саклаучы Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Бедрева Альбина Геннадьевна. Давай. Красный, значит, красивый. Фотография. Вот так, да. Татар гимназиясенең өстәмә белем бирү педагогы, Татарстан Республикасының атказанган укытучысы Биктаһирова Роза Александровна. Сабир Өметмәев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры артисты, Татарстан Республикасының халык артисты Муллина Рәзилә Мирхәт кызы. Шулай ук медаль белән бүләкләнә Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы Минзәлә-информ редакторы Мусина Флүрә Мөдәррис кызы. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республика төзелүгә 100 ел мәгълүмати билгесен актив кулланган өчен Футука киз җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте генераль директоры Каюмов Дамир Наил улына сертификат тапшырды. А, мин карыйм, бик крутое название. Мин әйтәм, нәрсә микән бу дип. Үзләре дә яшь, яшьләрне. Бер куплеты гына әйдәгез, дөрес булмый, килдек тә мәдәният китсәк.